Мин җырларымны күптән түгел генә тыңлый башладым әле үземнең башкаруда. Бик ошамый иде, бик яратмый идем. Нинди генә авырлыклар булса да, без тамашачыга аны сиздерергә тиеш түгел. Ничек уйлыйсыз, телебезнең киләчәге нинди булыр икән һәм яңа буында телгә карата кызыксынуны ничек арттырырга? Кызыксынуны арттырырга без бергә булдыра алабыз. Без барыбыз да бергә шушы юнәлештә атларга тиешбез. Күпләре язалар, нишләп перевод эшләмисез дип. Онытылып киткән, әйдәгез бергә өйрәнек дип куйган булам шунда. Минем залда 30-40% балалар. Кирәге бар, үзү бирер кешең булмаса. Хәерле көн, хөрмәтле тамашачылар. Татарстан 24 каналында мәдәни агарту тапшыруы һәм аның алып баручысы мин Гөлүсә Сынгатуллина. Бездә бүген искиткеч кунак, ул да булса Татарстанның халык, Башкортстанның ат казанган артисты, моңлы сандугачыбыз һәм әлбәттә инде гүзәлләрнең гүзәле Гүзәл Уразова. Хәерле көннәр, исәнмесез? Хәерле көн, Гөлүсә, исәнмесез? Ничек хәлләрегез, ничек безнең студиябызга килеп җиттегез? Бик яхшы, көннәр дә яхшы, хәлләр дә яхшы, Аллага шөкер, барсы да яхшы. Рәхмәт чакыруыгыз өчен. Шулай булсын да. Бик теләп килдек. Тапшыруыбызның бүгенге темасы халык мәхәббәте. Һәм миңа калса, әлеге тема сезгә аеруча да туры килеп тора. Чөнки сез халык тарафыннан яратып, кабул ителгән җырчы, халкыбызның сөекле җырчысы, һәм шуннан чыгып сезгә сорау биреп китәсем килә. Уңышыгызның сыры нидә? Һәм халык күңеленә ачкычны ничек таптыгыз? Уңышымның сыры дип теге бер сүз белән генә әйтеп биреп булырдай түгелдер ул. Миңа калса, минем уңышымның сыры ул беренчедән минем теләгем менә шушы сәнгатькә, җырга кирип китүдән кичкенәдән башлап башланды, әйме. Шушы адымнарны мин кичкенә генә адымнар белән килдем һәм инде кинәт кенә, кисәк кенә теге халык алдына чыгып, мин популяр булып китмәдем, әлбәттә. Аның өчен мин артында күп тырышлык та торадыр, шулай бик күп тырышлык, бик күп бәлки йокламаган төннәрдә дип әйтим инде. Бик күп теләк һәм менә шушы теләккә ирешер өчен мин 7 ел башта музыка мәктәбен бетердем әле мәктәптә укыган вакытта. Аннан соң монда килгәч инде мин Мәдәният һәм сәнгать университетына кердем. Шуннан соң параллель рәвештә бик күп университетларда белем алдым. Аннан соң бик күп җырлар өстендә эшләдем, авторлар белән һәрвакыт бәйләнештә тордык. Мөмкин түгелме, мөмкинчелек булган саен нинди дә булса аранжировкалар эшләтеп, үземнең җырларымны яздырып, радиога бирергә тырыша идем. Ул вакытта радиоларда бик теләп кабул итәләр иде җырларны. Шулай итеп, менә халык күңеленә кирип китәргә миңа шушындый зур, кичкенә адымнар белән шулай килеп керергә туры килде һәм кабул иткәч халык, әлбәттә инде мин ышанмый торган идем. Юк, булмастыр, минем турымда түгелдер бу дип уйлый идем. Үземне тыңлый алмый идем мин җырларымны күптән түгел генә тыңлый башладым әле үземнең башкаруда. Бик ошамый иде, бик яратмый идем. Ләкин халык кабул иткәч инде миңа бигрәк тә халык сезне үзе күтәреп алды, шулай дип. Шулай итте. Мин шуңа күрә иң беренче чиратта халыкны бик нык яратам. Кая гына яшәсәләр дә, кайда гына булсалар да, без инде менә 18 ел иҗат өстендә эшлибез, кайныйбыз дигәндәй. Гастрольләребез белән Россия буенча читләргә дә чыкканыбыз бар. Шулай итеп, тамашачы кайда гына яшәсә дә, мин аларны шул хәтлем яратып, сагынып барам. Ялгышмасам, Алтын Бар сыннарында нәкъ менә халык мәхәббәте номинациясендә җиңү яулап алдыгыз, шулай бит? Әйе, андый номинацияларыбыз да булды. Мин инде әлбәттә минем өчен иң кадерле номинация ул. Чөнки чыннан да халык безне күтәргән, халык. Кирәк булса, халык та безне шулай ук төшерер, ләкин менә без халыкка хезмәт иткән җырчылар, шуңа күрә тамашачы минем өчен иң беренче рәттә, иң беренче урында тора. Рәхмәт сезгә. Әйдәгез, сезнең иҗат юлыгызга багышланган сюжетны карап үтик, аннан соң инде әңгәмәбезне дәвам итәрбез. Игътибар экранга. Ата
Татар эстрадасы сәхнәсенә менгән җырчыларның саны шуның кадәр күп ки, аларны хәтта санап бетереп булмый. Кайберләрен халык кабул итми, икенче берәүләр сәхнәне үзләре ташлый, сүнәләр, сүреләләр. Танылып киттем дә эш бетте түгел бит әле. Шул абруй дәрәҗәне саклап, халык күңелендә унытылмас йолдыз булып калу да кирәк. Бары иң дигәннәре генә халык мәхәббәтен яулый ала. Татарстанның халык, Башкортстанның ат казанган артисты Гүзәл Уразова әнә шундыйлардан. Аны эстрадабызның йөзек кашы итеп халык үзе күтәрде. Гүзәллеге, үзенчәлекле тавышы белән генә түгел, гадилеге һәм тыйнаклыгы өчен яраттык без аны. Баксаң, Гүзәл сәхнәгә урау юллары аша килгән икән. Пермь өлкәсе Барда авылында туып үскән кызчык 9нчы сыйныфын тәмамлагач юридик факультетка укырга кермәкче була. Әмма әтисе рөхсәт итми. Күрәмсең, кызының талантыннан хәбәрдар Әскәр абзый мондый гаделсезлеккә юл куясы килмәгәндер. Шуннан Гүзәл Казанга юл тота. Район газетасына мәкаләләр язгалап караганга, журналистика факультетын сайлый. Ләкин түләүсез бүлеккә эләгә алмый. Елын бушка узмасын. Әлегә сәнгать институтында укып торыйм дип, 3нче омтылышын ясый. Монда да түләүле бүлеккә эләккәч, әти-әнисеннән уялган кыз бала аларга эшләп ярдәм итәргә карар кыла. Татар сәхнәсе белән танышу да шулай башлана. Башта Хомай дигән яшьләр концерт төркемендә бэк-вокалистка буларак чыгыш ясый. Аннары Әлфис Кыямов концертларында 1-2 җыр башкара. Биредә яшь талантлы мәрхүм Марсель Иванов күреп ала да солянкаларга чакыра. Әйтергә кирәк, бу чорда Гүзәлгә нибары 20 яшь була. Минем сырым дип аталган беренче альбомы халыкка шуның кадәр ошый ки, ул бик зур тиражларда чыгып, Гүзәл Уразова исемен бар Татарстанга таныта. Җырчы үзе альбомдагы иң шәп җыры буларак Тимәсен тик күзләремне билгеләп үтә. Ул аны нәкъ менә тормыш иптәше Илдар Хәкимовка атап язылгандай булды ди. Чөнки узакламый яшьләр бер-берсен очратып кавыша да. Гүзәл Илдар театр студиясенә нигез салына. Студия театр дип юкка гына аталмый. Бирдә концертлар шоу дәрәҗәсендә әзерләнә. Аларның берсендә генә дә 150 кеше катнаша. Хәкимовлар гаиләсе елына 200-дән артык концерт бирә. Киң Рәсәйне әллә ничә кат тиңләп уза. Бүген иҗади гаилә 4 бала тәрбияләп үстерә. Олы кызлары Илларның тавышын халык ишетергә өлгерде инде. Самир белән Камиләне Instagram шелтәре аша даими күзәтеп торабыз. Әнәния Рианыга нибары 3 ай гына әле. Ул әзрәк үскәч тә, Гүзәл Уразова да, Илдар Хәкимов та кабат зур сәхнәгә кайтып, яраткан тамашачысын сөендерер әле. Әлеге сюжетны караганнан соң, Алла буйрса дип әйтеп куясы килә. Ай, шундый матур итеп эшләгәнсез. Беренче карашка. Әйе, барысы да. Күз яшьләр Бүген генә барлыгы кебек шулай бит. Әйе, күз ачып йомганчы шул хәтлем вакыт узып киткән икән дип карап утырдым әле. Менә сез бит инде халыкның сөекле җырчысы дип әйтергә кирәк. Бик Беренче карашка халык мәхәббәтен яулаган артистларга концертлар кую, гастрольләргә чыгу җиңел кебек тоела. Шулай да авырлыклар белән очрашырга туры киләме? Әлбәттә, авырлыкларсыз булмый. Ләкин нинди генә авырлыклар булса да, без тамашачыга аны сиздерергә тиеш түгелбез. Мин электән менә шушы әйберне әйтеп килдем үземнең группама да. Тыйнак булыгыз, матур күренегез, тамашачы сезне бары тик матур итеп артистлар буларак күрергә тиеш дип. Һәм ул тәрбия бездә һәрберебездә булырга тиеш. Чөнки без халыкка сәнгать алып киләбез. Без халыкка зауык алып киләбез һәм дә шуңа күрә тамашачыны да бер тәрбиялибез. Телне оныттырмыйбыз, җырларыбызны. Ул инде бик зур эш дип уйлыйм мин. Безнең инде шушы өлешебез керсә, без бик шатбыз. Чөнки менә 20 ел дәврендә безнең тамашачыларның инде бер генә поколение түгел, берничә поколение алышынды. Күпме балалар кичкенәдән үстеләр. Хәзер алар үз балаларын алып киләләр, кемнәрдер инде оныкларын алып киләләр. Безнең өчен ул бик мөһим, минем өчен бик мөһим. Шуңа күрә мин һәрвакыт әйтеп бардым. Эшкә бер тышка чыкмасын дип. Ләкин инде бүгенге көндә, әлбәттә, сезнең сорауга җавап биреп бетерсәм, авырлыкларсыз булмый инде ул. Сүздә юк, сәхнә арты тулы авырлык, чөнки дөньяда катлауланып бара дип әйтер идем мин.
Хәзер инде менә бу социаль челтәрләр барлыкка килү белән дә дөнья катлауланды, халыкка мәгълүмат күбрәк килә башлады. Халык мәгълүматны шул хәтлем тиз рәвештә күрәсе килә, аның тиз генә аны бәлки нәрсәгәдер игътибарда итеп тә бетмиләрдер, күбәйбер игътибардан да югалып каладыр. Ансы да бик яхшы түгел дә, ләкин заманадан артта калып булмый, шуңа күрә без инде менә бөтен бирелгән замананың матур шушы социаль челтәрләре аша шушы матурлыкны бирергә тырышыйк дип уйлыйм инде мин. Чөнки бу бик зур мөмкинчелек. Бу бит инде хәзер үзебездә генә түгел, хәзер бөтен дөньяда карап барала. Бер мизгелдә. Тагын бер корал шулай. Тагын бер корал. Шуңа күрә безнең үзебезнең телебезне саклап калырга бу бик яхшы корал дип әйтергә. Сез әйткәнчә. Белүемчә, сез 60-ар көндә рәттән концертлар куйган очракларыгыз булган. Юлда йөрү арытмыймы сезне? Булды андый чаклар. Бу бит инде барысы да тамашачылар өчен эшләнә шулай бит. Әлбәттә, сүздә юк, тамашачылар өчен, чөнки без бит инде бер чыгып китсәк, бер зур турне дип әйтәбез инде, әйме? Себернең иң соңгы югары ноктасыннан башласак, аннан килгәнче күпме безнең заллар бар, күпме шәһәрләр, күпме кичкенә шәһәрләр, күпме район үзәкләре бар. Берсендә калдырасы килмәй иде, шуңа күрә инде безнең администраторларыбыз, оештыручыларыбыз без килә башласак, юк, безгә кирип китмичә китмәгез, мөмкин түгел, тамашачылар сезне көтәләр дип, менә шулай җыела, без инде хәзер тулы графикка салынган инде ул, кайсы айда барырга дип, ел сайын ул менә ташка басылган кебек, ел сайын шул график буенча йөри идек, һәм инде менә февраль-март айында без бер үзлексез 60-62 көн концерт бирә идек. Әлбәттә, инде җиңелләрдән түгел, аңа бит әле энергетика да кирәк, аның өчен ничектер арымаска кирәк, юл үтәсе бар, кайсыдыр шәһәрләрнең аралары 500 километр, 600, Себер якларына чыгып китсәң, анда 1000-нән дә артып китә. Аны инде без сөйләп тормыйбыз, чөнки без тамашачыга үзебезнең сәнгатебезне алып киләбез. Шуңа күрә безгә ул юл чакрымнар бер нәрсә дә түгел кебек инде. Менә без шул хәтлем өйрәнеп беттек. Авыр булса да җиңеллек белән кичереп, без инде сәхнәгә матур, елмаеп чыгарга тиешбез. Шуңа күрә авырлыклар булса да, ул унутылып китә тамашачыны күргәч. Халыкны күргәч, халыкта менә шул хәтлем тамашачылар бар, сез белмисез. Алар шундый көтеп алалар безне. Бар шундый кешеләр, беренче тапкыр күргән кешеләр инде. Телевизордан карап кына беләләр безне. Беренче тапкыр күргәч, Аллага шөкер, мин бу тормышымда сезне күрдем дип җылап җибәргән кешеләр дә бар. Шуңа күрә мин менә шушы кешеләрне истә тотып, мин алар өчен менә шушы яраткан тамашачысын хезмәт итәргә тиеш дип уйлап, менә шушы иҗатымны дәвам итәм. Шушы көннәрдә генә Инстаграмдагы сәхифәгезгә чит илләрдә торып мине күзәтүче тамашачылар бар микән дигән сораштыру урнаштырдыгыз. Һәм әлеге язма астында бик күп җаваплар килгән иде. Киләчәктә моңыбызны, татар җырыбызны чит илләргә дә алып чыгу ниятегез бармы? Ягъни инде гастрольләр форматында зуррак концертлар оештыру теләгегез бармы? Сез дөрес әйтәсез, бу теләк кенә түгел, бу бит әле теләк өстендә мөмкинчелекләр дә булырга тиеш. Әлбәттә, аның вакытында туры килергә тиеш. Мин инде теге уйлап кына, менә шулай теләгем бар дип кенә эшләмим бер вакытында. Төпләп, фикерләп, дөрес микән дип бөтен нәрсәне уйлаганнан соң гына ниндидер нәтиҗәгә килеп, менә шушы адымны эшли алам. Шуңа күрә әлбәттә чит илләргә гастрольләр белән чыгарга теләк инде ул минем менә 20 яшьтән дип әйттегез бит. Шул вакыттан бирле нишләп безнең җыр белән анда чыгып булмый микән дип уйлап, гел менә шул юл буенча юнәлтергә тырыштык, үзебезнең иҗатыбызны да ничек тә булса сәхнә бизәлешләрен керттек, без сәхнәгә тулыландырырга тырыштык программаны, чит ил концертларын карый идек, җырчыларны. Аларда булган нинди дә булса, яңалык булса, безгә дә кертәсе килә, безнекеләр дә күрсеннәр дип. Нишләптер менә анда барып җитеп булмады әле моңарчы, ләкин без Төркия якларына чыкканыбыз бар гастрольләр белән. Ул бик әз инде, ул теге ничек әйтим, вакытлыча гына булды. Теге гел барып тора торган урыннар түгел инде ел сайын. Менә андый теләк булса да, аңа бик зур мөмкинчелек кирәк. Беренчедән, анда площадкалар кирәк, анда оештыручылар кирәк, анда тамашачы кирәк иң беренче чиратта. Шуңа күрә хәзер инде без күреп күзәтеп торабыз, барлык тамашачыларыбыз безнең дөнья буе сибелеп
көтеп торалар икәнен дә аңладык. Шуннан соң инде без хәзер әкрен-әкрен генә шуңа таба юл юнәлтеп, уйлап, фикерләп, ничек оештырып булыр микән, яхшы үтсен, тамашачыларында җыеп булсын дип, менә без аның турында ныклап уйлый башладык шуннан соң. Алла буйрса, киләчәккә зур планнар шулай бит. Киләчәккә планнар зур, ләкин мин планнар турында сөйләргә яратмыйм. Сер булып калсын. Сер дә түгел, чөнки планнар бит инде ул теге татар халкының мәхәлләсе бар бит әле. Алдан кычкырган күкнең башы авырта дип. Шуннан да башны авырттырмас өчен башта эшлик, аннан соң сөйләрбез инде матур итеп. Әлбәттә. Моннан берничә ел элек зурлап, гөрләтеп, бөтен Казанны, Уфаны, Мәскәүне шаулатып концертларыгызны үткәреп җибәрдегез. Бу инде ялгышмасам сезнең юбилей концертларыгыз иде. Ничек итеп шундый зур эшкә алынырга булдыгыз? Курыкмадыгызмы? Бернинди куркуым булмады. Ни өчен? Чөнки без бу адымга бик узак килдек. Менә бу юлны без бер көн эчендә генә үтмәдек. Без инде әзер идек мондый зур ареналар алырга. Тамашачыларыбызның килер дип өметләндек. Чөнки мондый дәрәҗәле концертлар булса, безнең тамашачылар зауыкны аңлыйлар һәм кая киләселәрен белеп киләләр. Безнең Кремль концерты булды бит инде, зур концерт. Мәскәү тамашачысыннан мин мондый зур масштаб әлбәттә күз алдыма да китермәгән идем, ләкин ул килеп чыкты. Теге ничек әйтәләр әле, күз курка, кул эшли дигән кебегәйме. Без чыннан да елдан-ел әзерләнеп килдек, кичкенәрәк заллардан зуррак залларга үсеп, менә шушы Кремль концертын алыр алдыннан инде без бик төпләп уйлап, аңлап, аның нинди дәрәҗәдә чыгымнар буласын аңлап, без инде без менә башкарып чыгачакбыз дип, менә шулай икебез дә Илдар белән инде уйлаганнан соң гына шундый нәтиҗәгә килеп, бу концертларыбызны оештырырга булдык. Әлбәттә, Илдарның эше монда өлеше бик зур, чөнки ул безнең театрыбызның директоры, оештыручысы һәм дә инде бөтен техник яклап, ул бөтен әйберне алып бара инде. Шулай халкыбызның яраткан җырчысы да Шулай бит. халкыбызның яраткан җырчысы, әле 4 бала әтисе, аның өстендә бик күп вазифалар, ләкин ул бер вакытта да бирешмичә, бер граммга да бер када шайып алмыйча, үз фикерен ничек алып бара, менә шулай төпле итеп алып бара. Мин аңа бик ышанам, шуңа күрә менә ул әйткәч, мин аңа ышанып, менә шушы адымга барып, әлбәттә безнең тулы заллар белән бик шәп концертларыбыз үтте. Мин инде һаман да ышанып бетә алмыйм әле, менә хәзер карадым да, төш кебек, миннән чыннан да төш кебек кенә үтеп китте. Аңламый да калдым, үттеме соң концерт дип тә сорадым шуннан соң. Әлбәттә, дулкынлану да булды инде, дулкынланусыз минем бер вакытта булганы юк. Ансыз булмый, чөнки аңлыйм, минем үземнең өстемдә нинди җаваплылык тора. Күз алдымда 9000нән артык кеше залда, син аңлыйсың, нәрсә син эшлисең һәм шул вакытта менә рәхәтләнеп җырларга кала. Рәхәтләнеп тамашачы көтеп утыра, шушы җырларны яратып, үзләренең яратып килгән, ишетәсе килгән җырларын ишетергә дип утыра, шуңа күрә менә шушыны бирәсе генә кала инде. Бик зур дәрәҗәдә үткәрдек, Аллага шөкер, рәхмәт катнашкан артистларыбызга, оештырга ярдәм иткән барлык телерадио компанияларга инде. Әлбәттә, без моны менә шулай башкарып чыктык та, хәзер сөенәбез. Һәм бу чыннан да бик зур горурлык. Агымдагы ел Татарстан Республикасында туган телләр һәм халыклар бердәмлеге елы итеп игълан ителде. Һәм шул сәбәпле сезнең белән телләр темасына да кагылып үтәсем килә. Ничек уйлыйсыз? Телебезнең киләчәге нинди булыр икән? Һәм яңа буында телгә карата кызыксынуны ничек арттырырга? Кызыксынуны арттырырга без бергә булдыра алабыз. Без барыбыз да бергә шушы юнәлештә атларга тиешбез. Аның өчен әлбәттә безгә иң беренче чиратта башларга кирәк балалар бакчасыннан. Барлык тармаклар да бер юл эшләргә тиеш. Менә шул вакытта нәтиҗә яхшы булачак, киләчәге дә булачак, безнең телебез үсәчәк, калачак, менә безнең буыннарга да калачак. Балалар бакчасында татарча сөйләшсәләр, иң беренче чиратта, ни өчен? Чөнки без балаларны өйдән чыгарып җибәрәбез, безнең өйдә татар телендә генә сөйләшү җитми. Бигрәк тә әле телләре ачыла башлаган чакта ачылса, анда ул белемнәр бирелсә аларга, анда татарча сөйләшсәләр, ул бигрәк тә яхшы.
Чөнки ул гомерлеккә кала. Шулай бит, шуңа күрә балалар бакчасыннан алып, мәктәпләрдә күп дәресләр, күп чаралар, күп мәдәни чаралар булырга тиеш. Мәктәптә татарча сөйләшү булса, әлбәттә безгә ярты эш кенә калыр иде әти-әниләргә. Шуңа күрә балаларга менә иң беренче чиратта мәктәпләрдә игътибар итсәләр, телебезгә тагы да яхшырак булыр. Аннан соң төрле телерадио компанияларда төрле балалар өчен тапшырулар. Ул тапшыруларда дөрес һәм кызыклы контент булырга тиеш. Карардай. Бүгенге көнгә, бүгенге таләпләргә туры килердәй. Чөнки ни өчен алар читкә китәләр? Анда кызыграктыр бәлки. Анда җиңелрәктер. Замана белән бер аяк табарга кирәк. Аяк табарга кирәк. Замана белән бергә атлап барсак, безнең мәдәниятебездә шундый бүгенге көнгә туры килгән әйберләр күбрәк булса, безнең аларның кызыксынулары да күбрәк булачак. Шуңа күрә матур һәм кызыклы тапшырулар кирәк, әлбәттә. Аннан соң инде бер тармак җыр, сәнгать. Инде ул тармакны без алып барабыз. Үзебезнең дә зур өлешебезне кертәбез, Әлбәттә. дип уйлыйм. Шуңа күрә менә безнең концертларга халык йөрми башласа, менә шунда булачак бик авыр мәсьәлә. Бүгенге көндә без тырышабыз, тамашачы залы тулы булсын дип, анда балалар килсен дип. Мин сөйнәм, чөнки минем залда 30-40% балалар. Менә минем өчен иң зур күренеш, иң зур сөйнү шушы балалар күрәм дә мин аңлыйм. Безнең әле киләчәгебез бар, безнең әле бу балалар үсәчәк, ул концертларыбыз әле безнең дәвам итер дип өметләнеп кайтып китәм һәр вакыт. Ялгышмасам, сез махсус балалар өчен уенчыклардан торган күлмәк тә тектергән идегез. Бу шулай ук балаларны җәлеп итү максатыннандыр дип аңладым. Дөрес аңлыйсыз, чөнки ел сайын программада бер өлеш бар безнең. Балаларга гына багышланган өлеш. Без аны ничек тә төшереп калдырырга җыенмыйбыз да. Хәзер инде бу безнең традициягә әйләнде. Бик матур традиция, бик матур күренеш. Гомумән безнең концертларыбызга гаиләләп киләләр. Гаиләләп килгәч, без аңлыйбыз, безнең игътибар әтисенә, әнисенә, әбисенә, бабасына һәм әлбәттә балаларга да булырга тиеш. Әлбәттә ул бик авыр аны эшләргә бер программада туплап, менә һәрберсенең игътибарын дөрес итеп, җәлеп итеп тотып торырга бик авыр, ләкин ул бик эшләнә торган, башкарыла, бик яхшы дәрәҗәдә үтеп китә безнең концертларыбыз. Димәк, без дөрес юлда инде. Ел сайын киләләр, иң мөһиме шул. Ошамаса, ел сайын килмәсләр иде. Кичкенә балалар туып, алар концертка киләселәре килмәс. Шуңа күрә мин уйлыйм, безнең җырларыбыз аларны шушы концерт залларына җәлеп итә. Димәк, безнең киләчәгебез бар әле. Шуңа күрә хәзер менә бер мизгелдә бер нәрсәне кулдан ычкындырмыйча, дөрес итеп шушы адымны, шушы телебезнең киләчәген барыбызга да тотынып алга алып барырга. Аннан соң әле сез Инстаграмдагы аккаунтыгызда татар телендә алып барасыз. Бу махсус телне пропагандалау нияте белән шулай эшләнәме? Әллә инде сезгә шулай уңайлыракмы? Телне дә пропагандалау иң беренче чиратта һәм икенче яклап мин инде татар җырчысы, бөтен дөньяга танылдым. Татар җыры белән шулай бит. Татар җыры белән танылдым. Мин әлбәттә башка телләрдә җыр башкарсам да, мин татар җырчысы. Иң беренче чиратта. Шуңа күрә мине татар җырчысы буларак танысыннар, белсеннәр дип. Әлбәттә, башка милләт тамашачыларымны мин бик хөрмәт итәм. Алар да залда безнең 10-20%-ка да артып китәләр кай вакытта. Шуңа карамастан мин инде тырышам, алар да безнең телне өйрәнсеннәр дип. Аларга да кызыксыну тудырырга тырышам. Күпләре язалар, нишләп перевод эшләмисез дип. Онытылып киткән, әйдәгез бергә өйрәник дип куйган булам шунда. Һәр вакыт позитив якка борырга тырышам. Башка милләтләр дә шулай ук безнең Инстаграмыбызны карап баралар, бик кызыксыналар. Кызыксыну булгач, әлбәттә инде телебездә булган, телебезендә өйрәнеп баралар дигән сүз. Ишетәләр, аңлый башлыйлар. Шулай итеп инде без менә бердәм булып, тату булып, бөтен милләтләр белән шушы Инстаграм челтәребезне бик уңышлы гына итеп алып барабыз дип әйтер идем мин. Чөнки тамашачыларыбызның саны күбәеп бара. Көннән-көн арта. Көннән-көн арта, ул безгә күрсәткеч, шуңа күрә безнең инде потенциалыбыз бардыр дип уйлыйбыз без. Миңа калса, әлеге мизгелдә мәдәни агарту тапшыруын караучы тамашачыларыбыз сездән җыр көтеп утыра торганнардыр. Алар өчен берәр җырыгызны башкарып китсәгез, без бик шат булыр идек. Чәчкәләренең
Nige kiregi var, üzü birer kişin bulmasa. Şeşkelerinin nige kiregi var, üzü birer kişin bulmasa. Нәрсәсің ул, көктә яныған қияш, өз қияшың балқып тұрмаса. Нәрсәсің ул, көктә яныған қияш, өз қияшың балқып тұрмаса. Әфәрин, искиткеч башқару, бик моңлы, бик матур җыр. Рәхмәт сезгә менә мондый бүләгегез өчен. Яраткан җырларымның берсе кичкенәдән җырлап йөри идем мин, шуңа күрә бер онытып булмый менә. Безнең дә иң яраткан җырыбыз. Ни кызганыч, тапшыруыбыз инде ахырына якынлашып килә. Миңа калса, сезнең кебек җырчыларыбыз булганда, мәдәниятебез дә чәчәк атыр, телебез дә сакланып калыр. Тапшыруыбызны бизәгәнегез өчен сезгә ихлас рәхмәтебезне белдерәбез. Тамашачыларыбызга әйтер сүзләрегез булса, рәхим итегез. Рәхмәт яусын чакырганыгыз өчен. Шушындый тапшыруларыбыз күбрәк булсын иде, сөйләшеп утырулар. Чөнки сез инде тамашачыга безнең фикерләребезне җиткезәсез. Бик зур рәхмәт сезнең эшегез өчен. Исәнлек, саулык телим барчагызга. Кадерле тамашачыларыма да бик сагындым үзегезне. Алла теләсә, күрешергә насыйп булсын концертларыбызда. Инде киләсе сезоннарыбызда сентябрь аеннан башлап җибәрербез дип уйлыйбыз. Шуңа күрә очрашканга кадәр сау-сәламәт булыгыз. Мин сезнең барыгызны да бик нык яратам. Без инде үз чиратыбызда сезнең концертларыгызны зур түземсезлек белән көтеп калабыз. Бик зур рәхмәт. Сезгә алга таба да уңышлар, иҗат дәрте теләп калабыз. Амин, шулай булсын. Бик зур рәхмәт очрашканга кадәр. Алла бирсен. Татарстан 24 каналында мәдәни агарту тапшыруы булды. Барыгызга да исәнлек, саулык теләп, мин Гөлүсә Сынгатуллина сезнең белән сау булашам. Очрашуларга кадәр. Подписывайтесь на канал Татарстан-24, не пропускайте интересные выпуски, жмите на колокольчик.